Исәнмесез, эфирда дүшәмбе көн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина. Атнаның беренче көнен нинди вакыйгаларга бай булды, алга таба карагыз. Тышта салкын, өйләрдә җылы. Бүгеннән шәһәрнең кайбер йортларында җылы бирә башладылар. Суы йомшак һәм тәмле. Биклән авылында 200 елдан артык тарихы булган шишмәне төзекләндерделәр. Көзге күңел ширинкелегеннән качыр өчен театр үзенә чакыра. Яңа иҗат сезонында татар драма театры тамашачыларын нәрсә көтә? Бүгеннән шәһәрнең кайбер йортларында җылы бирә башладылар. Җылыны барлык комплексларда да бер үк көнне тапшырып булмый. Бу техник яктан мөмкин түгел. Ел саен җылы бирү урамдагы һава температурасы 5 көн дәвамында уртача тәүлек температурасы +8 градустан да түбән булган очракта бирелә. Балалар бакчаларында, мәктәпләрдә, дәвалау учрежденияларында җылы бирделәр инде. Димәк, октябрь аенда килгән квитанциялар буенча сентябрь ае өчен күбрәк түлисе була. 1 октябрьдан Чаллыда санитар экология ойлыгы башланачак. Әмма шәһәр мэры Наил Мәхдиев чистарту эшләренә иртәрәк тотынырга кушты. Узган сезондагы кебек чәршәмбедә көннәрендә оешма хезмәткәрләре паркларны, бина яннарын, шәһәр урамнарын җыштырачаклар. Бер ай эчендә 15 мең агач куак утыртырга исәплиләр. 30 сентябрьдә шәһәр зиратларында искә алу көне булачак. Бу көнне шәһәрдәшләр якыннарының каберлекләрен җыштырсын өчен проспектлар буенча автобуслар оештырылачак. Гренада паркында урнашкан Альбатрос бассейнында фаҗига. Якшәмбе кич биредә 17 яшьлек яшүсмер батып вафат булды. Тикшерүчеләр белдерүенчә, егет йөзә белгән, спорт белән шөгыльләнгән. Әлегә үлемгә китергән сәбәпләр ачыклана, йөзү залындагы камералардан алынган видеоязмалар өйрәнелә. Үсмернең тәнендә бернинди эзләр юк. Алдан фаразлау буенча йөзгән вакытта аның йөрәге туктарга мөмкин. Чаллыда Советлар Союзы герое Никита Каймановка багышланган һәйкәл ачылды. Ул Кайманов исемен йөртүче кадетлар мәктәбе ишек алдында урын алды. Уку йорты 5 елга якын герой исемен йөртә. Ул Түбән Кама районы Прости авылында туган һәм яшәгән. Бөек Ватан сугышының беренче елларында ук фронтта көрәшкән. Яшь кадетлар Кайманов исемендәге мәктәптә горурланып белем ала. Инде башлангыч сыйныфтан ук тарихны өйрәнәләр. Солдатлар кылган батырлыклар турында укыйлар. Бу патриотик тәрбия бирүнең нигезе булып тора. Дети исполнительны, дети дисциплинированы. Они, разумеется, стараются быть похожими на него, но это одновременно с этим на нас накладывает отпечаток, наверное, ответственности, чтобы не посрамить это данное звание. Һәйкәл ачылу уңайыннан Чаллыга Советлар Союзы героyның туганнары килде. Шәһәрдә Никита Каймановка багышланган уку йорты барлыгын алар декабрь аенда гына белгән. 1947 елда өлкән лейтенант Кайманов Карелия белән СССР чигендә 19 тәүлек дәвамында дошманнарга каршылык күрсәтә. Күрсәткән батырлыклары өчен аңа Советлар Союзы герое исеме бирелә. Я лично так думаю, что это был просто эталон человека. Понимаете, он был во всем очень честный, очень добрый. Он очень относился к службе серьезно, очень. Гомеренең соңгы еллары Никита Кайманов Мәскәүдә үткәрә. Аның күпчелек туганнары да шунда яши. Хәзер Чаллыга ешрак киләчәкбез диялар. Гүзәл Шихапова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Биклән авылында 200 елдан артык тарихы булган шишмәне төзекләндерделәр. Сулык урнашкан болында ел сайын сабанты үзә. Шишмәне дә шуңа күрә сабанты шишмәсе дип йөртәләр. Бала чагым Биклән авылында үтте ди татар эстрада җырчысы Илнар Сәйфиев. Шуңа күрә ул шишмәне торгызырга дип тотынучыларның берсе булган. Авылга кайта Илнар әтиң исән чагында атаңа кирәк иде. Хәзер инде атаң юк. Хәзер сиңа кирәк бу. Сиңа гына кирәк ахыры ул шишмә. Чыннан да миңа бик кирәк бу шишмә, чөнки күңелем белән, җаным белән шисе килде һәм шу шишмәне бу гомерләр буе яккан шишмә, изге шишмә. Безнең әби бабайлар заманыннан ук шушында сабан туе узган гомергә шу шишмә аккан. Безнең әниләр заманында даган, без бәләкәй чагында даган сабан туе шишмәсе дигән исеме аның шул халык теленнән, халык исем кушкан инде аңа. Сабан туе шишмәсе. Монда сабан туена килгән кеше инде аның тәмле суларын эчмичә китмәйди инде. Монда 50 елда килен булып төштем инде. Шушы шишмәгә şeyгә һәр вакыт шушында киендә чиләкле суга килдек. Авылда шишмәләр байтак, зур төзекләндерү исә бары тик Сабантуй шишмәсендә генә узган. Барлыгы җирлектә 7-8 шишмә бар. Шуларның икесе, өчесе төзек хәлдә калганнары инде төзекләндерү таләп итә. Халык шишмәләргә йөри, шишмә суын яратып
кулланалар. Суы йомшак һәм тәмле диләр Биклән авылында яшәүчеләр. Чишмәгә ел әйләнәсендә килеп йөриләр. Хәзер иң мөһиме Чишмә яны мәйданын чисталыкта һәм тәртиптә тоту. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Татар драма театры беренче тапкыр ачык һавада чыгыш ясады. Җиңү паркында артистлар берничә әсәрдән үзекләр күрсәтте. Шул рәвешле алар җәйге яллардан соң тамашачыны театр репертуары белән таныштырды. Октябрь аенда Татар драма театры 28-нче иҗат сезонын ача. Тамашачыларны нәрсә көтә? Гүзәл Шихапова сюжетында. Урман клуб, Кияү абый кызым кияүгә чыга һәм башка спектакльләрдән өзекләр. Көн салкын булуга карамастан Татар драма театры артистларының чыгышын карарга килүчеләр шактый җыелды. Урында ук яңа сезонга билетлар да сатып алырга мөмкин иде. Бүген бу сәхнәдә репертуарыбызда зур уңыш белән бара торган иң музыкаль спектакльләрдән үзекләр сайладык. Халыкларны күрәм, белгәннәре кушылып җырлыйлар, бийләр, яраталар, күңелле кабул итәләр. 28-нче сезон 6 октябрьдә зур премьера белән башланачак. Яратылмый калган ярлар спектакле театр артисты Булат Сәләхов пьесасы буенча куела. Әсәрнең сюжеты Бөек Ватан сугышына багышлана. Биредә авылдагы авыр эшләрнең 12-14 яшьлек кызларга калганы сурәтләнә. Быелгы сезон ачылу тантанасы әле ул башка сезоннардан аермалы буларак урамнан ук башланачак һәм кызыл киләмнән барлык артистлар үтәчәк. Бик кызыклы булыр дип көтелә, килегез. Премьера спектакленә билетлар саны аз калып бара. 6 октябрьдә тамашачылар сәхнәдә театр аксакаллары белән бер рәттән әле яңа гына эшкә килгән яшь артистларны да күрә алачак. Гүзәл Шихапова, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. Шалым эшләрендә яңа уку елына әзерлек барам. Шул уңайдан мөгаллим һәм мөгаллимәләренең киңәшмәсе узды. Анда 15 укытучы катнашты. Киңәшмә барышында укыту расписаниесе белгеләнде. Укытуның нәтиҗәсен күтәрү буенча фикер алышынды. Быелгы уку елында 15 уку төркеме эшләячәк. Алар Коръән уку осталыгын үзләштерәчәк, гарәп телен өйрәнәчәк. Төркемнәрнең күпчелеге хатын-кызлардан тора. Шулай ук кыз балалар, яшьләр төркемнәре дә бар. Якшәмбе дәресләре дип аталса да, уку атна дәвамында барачак. Эшләүчеләр өчен дәресләр кичен уздырыла. Хәзер рекламалы мәгълүмат. Чаллыда медицина шәһәрчегендә яңа клиника ачылды. 2012 елның җәендә Самар компаниясе элек онкодиспансерга караган ташландык бинаны сатып алган иде. 4 ел узгач әлеге урында күп функциялы үзәк ачылды. Медгарта диагностик үзәгедә клиник лабораторияда балалар һәм олылар сырхауханәләре, тәүлек буенча эшләүче стационар да бар. Барысы да бер бинада урнашкан. И вот он, торжественный момент. Югары технологиялар, беренче класслы медицина хезмәте, югары дәрәҗәдәге сервис. Хәзер шәһәрдәшләр сәламәтлекләренә кагылган мәсьәләләрне бер урында шиша ала. И вот эти хождения по городу, они очень сильно утомляют. И сейчас, получается, ты приходишь в одно окошко в регистратуру, сдаешь анализы, ложишься в стационар, здесь есть и хирургическое отделение. Ну, походили, посмотрели. Я считаю, что будущее есть достаточно серьезное. Медгарта күп кенә ауруларны күзәтү, дәвалау һәм булдырмас өчен тәҗрибәле белгечләр эшли. Кабинетларда заманча җиһазлар, гинекология, кардиология, травматология, педиатрия, стоматология, хирургия кабинетлары барысы да бар. Упор делается это прежде всего на малоинвазивных. То есть что значит инвазия? Инвазия — это внедрение. То есть любая процедура, которая сопровождается нарушением целостности кожных покровов, будь то инъекции и прочее, это инвазия. Да? То есть основной упор будет делаться на малоинвазивное вмешательство, на хирургию, скажем так, одного дня, без больших разрезов. Медгардта һәркемдә югары дәрәҗәдәге медицина ярдәменә лаек диләр. Медгард дәвалау диагностика комплексы пациентларны Тынычлык проспекты 16 йорт адресы буенча көтеп кала. Бүгенге гамнашлар, мин сезнең белән саубулашам, исән мин булыгыз. Красивая улыбка доступна каждому. Восстановление зубов и придание эстетики с помощью виниров в клинике Dental Forte. Доверяйте свое здоровье профессионалам. Вы купили Алмак. Почему? Маме ноги лечить. Ей назначили в поликлинике. Сама она не доедет. Будем лечиться дома. Акция до 27 сентября. Радуем скидками на Алмак 01 в аптеках Вита, Авито Экспресс и аптеках низких цен. Успейте купить выгодно. Успей купить последние 15 квартир от 37 тысяч рублей за квадратный метр в жилом комплексе «Крылатый». Треть за наш счет. Мясорубка всего за 1790, а стол за 6990. Корпорация «Центр и Селдон». Все как для своих.